Иске тормыш, синең кырларыңда зәңгәр күзле уйчан яшь егет, ул юк инде. Иске тормыш, синең гүл бакчаңда сөренә-сөренә ачтан интегеп хаят эзләп йөргән уйчан егет, ул юк инде. Гаиләң тар синең аның өчен, ишекләрең корыч тимердән, балаларың исерек, исереп барсы тилергән, нәфрәт итеп синең гаиләңә, барлык матурлык дип белгән нәрсәңә, нәфрәт итеп сиңа ул ант итә Казан урамында, ул ант итә Мишан базында, ул ант итә сезнең арагызда. Әй, сез калдык нәпман уллары, базар корольләре, шарлатаннар, чиреп беткән сыра кортлары, сез табынган алтын көмешләрне тәңре итеп үзенә ала алмый, сез аунаган пычрак баткаклыкта үзе өчен урын таба алмый. Ишетәсезме, сезгә кабак дусты, җырчы малай булып кала алмый. Көрәшчеләр, сезнең арагызга яшь бер егет килә. Аның да һичбер нәрсәсе юк. Малы да, атасы да, анасы да, сөйгән яры да.